Алдагы котлау сәламен без Самара өлкәсе Сызрань шәһәренә очырабыз. Бүген үзенең матур туган көнен гүзәл хатын-кыз, якташыбыз, Урта Терешка авылында туып үскән Гарипова Рита Фуатовна каршылый. Аны әлеге гомер бәйрәме белән әнисе Нәсимә Камиловна, әтисе Фуат Мәгадәтович, яраткан тормыш иптәше Альберт, балалары Динар һәм Амир, әбисе Сания, кайнанасы Гөлзифа апа ихластан котлыйлар. Балам, багалмам, күз нурым, йөрәгем парәсе дип, бушка гына җырларда җырланмый. Минем дә үзәгемне изгән, бердән бер сөенешем, алтын алмадай кызым, Ритамны мин шулай назлап атыйм. Балам минем бик акыллы кыз булып үсте. Авыл мәктәбен гел яхшы билгеләргә генә тәмамлап, ул Иске Кулатка механика технология техникумына укырга керде. Әлеге уку йортын бетереп, Сызрань шәһәренә күчеп китте. Яраткан киявебез Альберт белән гаилә корып, бик матур ике улларын безгә оныклар итеп бүләк иттеләр. Аларга карап бүген сөенеп туя алмыйбыз. Киткән көненнән бирле инде 13 елга якын Ритам бер эш урынында тимер юл вокзалында кассир булып хезмәт итә. Эш урынында күп рәхмәт сүзләренә лаек булды. Хезмәттәшләре арасында да ул хөрмәт казанган шәхес. Шөкер Аллага, тулы тормышлары, гаиләләре күз тидермәек сыкланып туя алмаслык. Кудагыемнан да бары рәхмәт сүзләре ишетү күңелемне җылыта. Минем ышанычларымны аклаганың өчен, бер дә йөземә кызыллык китерми яшәгәнең өчен рәхмәт сиңа, кызым. Киләчәктә дә Раббым үзе сезгә бу тормышта җиңеллеген биреп яшәтсен. Балаларыгызны чын кешеләр итеп тәрбияләп, үстерергә язсын. Онытма, синең авыр чагыңда да, шатлыгыңны бүлешергә дә якын кешеләрең һәр чак яныңда булырлар. Алтыннан да алтынрак, иң сөекле кызыбыз. Бүген туган көнең белән чын йөрәктән котлыйбыз. Теләгебез бер сиңа ул, безнең бәхеткә яшә. Яшеннәрдәй җитез булып, бу тормышта син яшнә. Безгә ешрак кунакка сез кайтыгыз, балаларым. Кызарып өлгереп җиткән иң татлы алмаларым. Тавышыңны ишетсәм дә күңелем рәхәтләнә. Йөзләреңне күрә алсам, җаннарым ләззәтләнә. Саулыгың нык кырыш булсын, ташсын бәхетең, балам. Котлап туган көнең белән битеңнән үбеп калам. Кадерле Рита Фуатовна, туган якларыгыздан искән җил сезне сөеп, назлап, башларыгыздан сыйпасын. Әле яңгыраячак җыр күңелегезне аеруча бәхеткә күмсен. Яшьлек ул мизгел генә, башкаларга китеп бара, синсез һәм минсез генә. Күңелдәгесен әйтмисең, мин аны каян белим. Син миңа нәрсә телисең, мин сиңа шуны телим. Мин сезгә бәхет телим. Ямьсезлек былай да күп бит, матур сүз генә дәши. Һәр минутның, һәр мизгеленең кадерен белеп яши.